Россия яшьләренең пенсия буенча һәм социаль юнәлештә белемнәрен күтәрү, киләчәктә үзеңә лаеклы картлык яки пенсия формалаштыру өчен нәрсәләр эшләргә кирәклеген аңлату максатында 14 ноябрь көнне Россия күләмендә укучы яшьләр арасында пенсия грамоталыгын күтәрү буенча белем бирү программасы старт алды. Әлеге чарадан пенсия фондының район идарәсе дә читтә калмады. Бу көнне югары Яркәйдәге Тәлгат Рахманов исемендәге 10-11 сыйныф укучылары үзләре район пенсия фонды идарәсенә килде. Аларга идарәнең начальнигы Мөдәррис Нурлагаянов һәм әйдәүче белгече Айдар Минажев идарә буйлап экскурсия ясады. Иң беренче кызлар һәм егетләр электрон дәүләт хезмәтләре порталы, клиентлар белән эшләү, идарәнең барлык мәгълүматлары тупланган сервер бүлмәсе эшчәнлеге белән якыннан танышты. Каждый день посещает от 150 до 300 человек, пенсионеры, страхователи, просто граждане для консультаций. Мы оказываем более 40 видов услуг. Чара ахырында укучылар идарә бүлеге начальнигы бүлмәсенә җыелды. Мөдәррис Тимер Малихулы һәр укучыга булачак пенсия турында бар нәрсә язылган уку китабы таратты. Финанс грамоталык турында тулы мәгълүмат җиткерде. Вы, молодежь, должны зарабатывать пенсию с малых лет. Можете зарабатывать со школьной семьи. Вот я один момент раскрываю. У вас бабушка и дедушки есть? У кого-то есть, наверное. Есть, допустим, инвалиды первой группы. Вы можете даже баллы зарабатывать, начинать даже вот с 14 лет. И как это осуществляется? Если у вас есть какой-то знакомый, бабушки, дедушки, они все старше 80 лет, вы можете оформляться по уходу. Это, конечно, многие не знают, а если знаете, это очень хороший момент. Если вы это оформляете, вам идет пенсионный балл 1,8 коэффициент идет. Вот это 1,8 коэффициент, она по стоимости равна, это 17-18 тысяч зарплат. Как будто вы зарабатываете 18 тысяч рублей вот с 14 лет. Это очень хорошо. Многие об этом не знают. Вот когда вы школу заканчиваете, институт, когда вы на работу устроите, вы знаете, сколько баллов будет? Вот 14 до там 23, 24 года там институт, 10 лет. У вас будет уже 18 баллов. 18 баллов уже индивидуально соучите. А вот минимальный балл для выхода пенсии минимальный 30 баллов. Если где-то будете там работать поступать, у вас, допустим, лет через 10 уже у вас будет минимальный балл для выхода пенсии. Для чего я вам это говорю? Потому что каждый, вот, допустим, молодой человек должен заботиться о своей будущем пенсии, зарабатывать для пенсии уже с малых лет. Чара барышында пенсия турында слайд-шоулар, видеороликлар күрсәтелде. Әлбәттә, яшь энергия ташып торган чакта пенсия дигән төшенчә сиңа кагылмас кебек, әмма картлык бер көнне дә урап үтми. Шуның өчен булачак пенсиябез хакында бүгеннән кайгыртып, аны формалаштыруда актив катнашырга кирәк. Күп тә үтмәс, укучы яшьләр дә беренче тапкыр эшкә урнашыр һәм үзләренең шәхси пенсия тарихын яза башлар. Нәкъ шул вакытта югалып калмау, булган мөмкинлекләрдән дөрес файдалану өчен әлеге чараның әһәмияте зур булачак. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.